Halkımızın gururluğu hem maktanıcı, tınıçlık diregi bulgan Sovet armiyasının hem harbi dengiz flotын danlagan жерда шундай сүзләр бар. Бигуди рахмат, что все-таки вот вышли, пришли мы на мероприятие. Вот. Бәйрәм белән сезне, с Днем защитников Отечества. Ну, біз знали как День Советской армии, шулай бит, военно-морского флота. Менә бүген иптәшләр шундый көндә родился туда замечательный человек. Безнең имам. Менә бездән, барыбыздан да, менә бу электрический чайник, бисмилла әйтеп, шуннан чәй эчеп, исән сау гына булуын теләп куйсам. Галилова, исән сау сиңа? Исән сау булсын. Менә бу барьер дигәннән, чтобы чисто су эчәргә. Мәйтәм, бер небольшие подарки нашим мужчинам надо, да? Шулаймы? Рахмат, рахмат. Блокадада Владимир Путин бирок қойды. Салдарының итіне, фамилиясы, туған жері, әне әтесінің итіне. Көн сайын дегенде biz bir-birimizге шылдыратмасак, 2 көн шылдыратмай тұрсақ енді, андан соң Идлис абый, қая не болды екен сен хәзрәт деп шылдырата. Мен дә шулай менә бір-біріміздің хәлін біліп, милләтебез өчен, шәһәрдә бүтән эшләр өчен кайгырып торучы. Кул куйырга туры килеп, күп тур алтын ручка. Абзыйым да, достым да, туганым да барсы да ул. Алла рәхмәт яусын.